Хәерле көннәр, хәерле кичләр, кем кайчан карый инде. Менә иртән турып бүген киттем әле ярышка. Россия күләм чаңгы ярышлары бит әле бездә. Дербышкада булып узды менә бүген. Иртәдән барып, рәхәтләнеп урманда йөреп, саф һавалар сулап кайттым. Шундый шәп оештырганнар иде, шунда ук ботка пешерәләр дип әйтимме соң инде. Өләшеп торалар боткалар, тәмле-тәмле боткалар. Чаңгы ярышлары, концерт мәйданчыклары, нәрсә генә ясамаганнар. Бик тырышып эшләгәннәр. Иртәдән үк килеп, инде безнең ярышта катнашучыларына шулай итеп йөриләр. Үзләренең йөгерә торган аралыкларын үтәләр. Гомумән алганда, Казанда бик күп кеше җыела мондай ярышларда. Бик канәгать булып кайтабыз без ел саен. Рәхәтләнеп, менә шундый саф һавалар сулагач, ул бит әле күпме көч җыеп кайтасың. Понятно, что на руках у нас перчатки и варежки, но мы можем крикнуть что-нибудь. Ура! Привет! Hello! Давайте поприветствуем друг друга, дорогие лыжники и любители лыж! Лыжня России 2023! И Сервис Hello! Здравствуйте! Все отлично! Отлично! Видим ваши поднятые вверх ручки, слышим ваши голоса. Блеск молодого задора, лучшие из миллионов, звездочки спорта, вы юниоры, будущие чемпионы. Ты. Я Хайдарова забыл. Менә шулай без рәхәтләнеп ял итеп кайттык әле бүген.